Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Келесі атнадан автомобильләрне газонга куйган өчен штраф сала башлаячаклар, әмма машиналарны кую урыннары юк. Кайсы автостоянкаларга ябылу куркынычы яный Гүзәл Шихапова ачыклады. Республикада санитар чистарту 2 айлыгы башлана. Шәһәр күләм өмә кайсы көнгә билгеләнгән? 37-нче комплекстагы машина кую стоянкасын сүтәргә телиләр. Ветеран М автостоянкасына шәһәрдәшләргә машиналарын куярга кушмаганнар. Стоянка җитәкчесе каршы түгел, әмма җирнең хуҗасы башка. Бу урында нәрсә төзеләчәк, шәһәрдәшләр нәрсә уйлый, Гүзәл Шихапова сюжетында. Хәзер бу җир авангардчы оешмасына карый оешма йортлар төзү белән шөгыльләнә. Бу күп катлы йортка әйләнүче беренче стоянка түгел. Яшьлек проспектындагы машина кую урыннарында да хәзер йорт төзелә. 37-нче комплекстагы стоянка шәһәрдәшләр өчен кулай, чөнки ул комплексның уртасында урнашкан. Әмма хәзер төзүче оешма сорау буенча шәһәрдәшләр машиналарын ала башлаган. У нас изначально запланировано 250 парковочных мест. Такие. У нас полностью было в одно время. Вообще было 3 места оставляли, ну, аварийные там, куда не оформляли людей. И вот со временем вот такая началась, я не знаю, почему это, особенно вот в этом году. Ну, я так-то работал уже с 2006-го, потом с небольшим перерывом. И вот при мне вот уже вот, особенно в этом году, ну, сильный прям как людей провоцируют. Парковкалар белән проблема шәһәр буенча актуаль. Киләсе атнада муниципалитетларга газонга куйган автомобиль хуҗаларына штраф салырга хукук бирүче законга үзгәрешләр гамәлгә керә. Ишек алларында урыннар кими бара, шуңа да стоянкалар бик кирәк ди шәһәрдәшләр. Очень мало стоянок. Мест не хватает. В одной квартире по 2 машины, то есть на дом вообще не хватает стоянок. Парковочных мест не хватает. А так дому не подъехать, не проехать вообще. Не разъедешь, тем более зимой. Yaşadığım 48. kompleksta sorup bu simülasyonda anda bik çiteniydi kuyaga maşinalı urunga öndü уже переживайтып yan яктан birer saatlap jiredim her vaqtda da. Şundan sonra решила мында 64 komplekстан квартира алырга. Шәһәр советы утырышында бу проблеманы чишү өчен күп катлы паркинглар булдыру карала. Мисал өчен шундый машина кую урыны КамАЗ-Мастер урамында барлыкка киләчәк. Автомобильләр өчен урын булмаса, совет йорт проектларында хупламый. Ветеран М стоянкасы урынына төзеләчәк, йортта да бу кагыйдәне үтәячәкләр. Это сейчас невозможно дом построить без парковочных мест. Мы хотели вообще 2, но нам не разрешают исполком, потому что должны быть постояночные места. Вот, поэтому там 2 многоэтажки не получается, получается 1 многоэтажка, без стоянок не имеем права строить. Хәзер төзүче оешма стоянканы сүтүләрен сорап судка мөрәҗәгать иткән. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Республикада санитар экологик 2 айлыкка әзерләнәләр. Бүген Чаллыда экология министры урынбасары һәм күрше район шәһәр вәкилләре катнашында зональ киңәшмә үтте. 1 апрельдән Татарстанда җыештыру эшләре башлана. Санитар 2 айлык нәтиҗәләре интерактив картада күрсәтеләчәк. Муниципалитетлар атна саен министрлыкта хисап тотачак. Чаллыда апрель-май айларында 3700 гектар территорияны җыештыру, 5000 төп агач утырту планлаштырыла. Шәһәр күләм өмә исә 21 апрельгә билгеләнгән. По предприятиям каждый муниципальный район закрепляет определенные территории. И просьба, наверное, наша задача это до майских праздников, до 9 мая мы уже максимально навести должны порядок. Май месяц, оставшийся после 9, это уже различные мероприятия, конкурсы и итоги. И ликвидация оставшихся неликвидированных свалок. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә номерына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Быел 2 ай эчендә Татарстанда 6 наркопритон ачыкланган. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгында Россия акциясының 1нче этабына багышланган матбугат конференциясендә Татарстан Республикасы буенча Эчке эшләр министрлыгының наркотиклар әйләнешен контрольдә тоту буенча идарә башлыгы урынбасары Кирилл Жданов хәбәр итте.
Узган ел белән чагыштырганда наркопритоннар 6 мәртәбә күбрәк. Быел 6 притон ачыкланса, былтыр 1 притонга тап булганнар. Наркотиклар тарату, куллану, притон оештыру белән бәйле барлык фактлар турында 8-843-291-2002 телефоны буенча тәүлекнең теләсә кайсы вакытында Татарстан буенча Эчке эшләр министрлыгының ышаныч телефонына шалтыратып сөйләргә була. Кирилл Жданов хукук саклау органнарына килеп ирешкән һәр мөрәҗәгать тикшерелүен әйтте. Аның әйтүенчә, ялганлап нахакка гаепләнүчеләр дә булгалый. Халык мөрәҗәгатьләренең 20-25% хакыйкатькә туры килми дип белдергән ул. Бүген Чаллы суды 13 кешене алдаган Гамлетка хөкем карары чыгарды. Әлеге ират үзен дәүләт милке белән идарә итү агентлыгында эшлим дип кешеләрдән 5 миллионга якын акча ала. Һәм схема бик нык уйланылган булса да, ул тотыла. Хәзер аны төрмә көтә. Гаепләнүчегә хөкем карарын уку өчен 2 сәгатькә якын вакыт кирәк булды. Гамлет Ахвердян 13 кешене алдаган. Бу хәлләр 2016 елда башлана. Дәүләт милке белән идарә итү агентлыгында эшлим дип, ират Чаллы кешеләренә арестагы милекне алырга тәкъдим итә. Янә сол түбән бәягә приставлар кулга алган автомобильләрне, фатир, көнкүреш техникасын, телефоннарны сата. Товар була дип ышандырып, кешедән алдан акчала да юкка чыга. Нәтиҗәдә әйбер дә юк, акча да, Гамлет үзе дә. Все это запланировано со стороны потерпевших, и они, как я в своих ранних показаниях говорил, все знакомы с друг другом и общаются до сих пор. Ваша честь, прошу вас обратить внимание на все эти факты. Зыян күрүчеләр үзләре планлаштырды дип Гамлет кайбер гаепләүләрне кире какты. Ул шулай ук аның карамагында 14 яшьлек кызы һәм авыру әнисе булуны исәпкә алуны да үтенде. Әмма хөкем карары булай яңгырады. Окончательную меру Ахвердяну определить в виде лишения свободы на срок 6 лет, 6 месяцев с отбыванием с правил колонии общего режима. Имеете право подавать замечания на протокол суда. Ирегеннән мәхрүм ителү өстенә Гамлет урланган акчаларын да кире хуҗаларына кайтарырга тиеш. Аның махинациялары 5 миллион сумга җыела. Җинаятьченең бөтен милке кулга алынды. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз. Глазная клиника Газизовых. Акция только до конца марта. Скидка 50% на консультацию детей. Бесплатная диагностика катаракты и глаукомы. Количество ограничено. Компания «Армада» предлагает супер-акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованные заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя. Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.